Suriyada rasmiylar seshanba kunni узган бәхәсле президент сайлауында бирелгән тавышларны саный. Башкала Димәшк урамнарында президент Башар Асад тарафдарлары сайлау нәтиҗәләрен көтеп тә тормастан аның җиңүен бәйрәм итте. Дөнья илләренең күпчелеге 160 меңләп кеше хәлак булган ватандашлар сугышы барганда илнең аерым өлешләрендә генә мондый сайлау үткәрү дөрес түгел дип аны кире какты. Пакистандагы дөньяви сәяси фирка Муттахида кауми җитәкчесе Әлтәф Хөсәйн Лондонда кулга алынганнан соң илнең Караши шәһәрендә вазгыять бик киеренкеләште. 90нчы еллар башында Пакистаннан китеп Британиягә сыенган Хөсәйн 3 июньдә акча юуда гаепләнде. Карашида Хөсәйн фиркасын яклаучылар бик күп. Бүген анда кибетләр ябылды, бәрелешләргә үрелгән протест чаралары да узды. Әфганстанда сайлау хезмәткәрләре 14 июньдә президент сайлауның икенче туры узганда, хәрбиләр илнең төрле урыннарындагы 184 тавыш бирү үзәгендә иминлек тәэмин итәрлек хәлдә түгел дип белдерде. Әфганстандагы барлык тавыш бирү урыннарының 2,7%-ында хәрбиләр булмаячак. Сайлау комиссиясе Әфган хәрбиләренең һәм полициянең нигә ул урыннарны саклый алмаячагын әйтми. Икенче турда беренчесендә иң күп тавыш җыйган ике намзәт Абдулла белән Әшрәф Гани катнашачак. Әфганстанның Җалалабад шәһәрендә Пакистанның Әфган җирләрен ракета утына тотуына һәм шик аша бәреп кирип һөҗүмнәр оештыруына протест чарасы узды. Анда катнашкан йөзләрчә кеше Әфганстанның Пакистанга каршы чаралар күрүен таләп итте. Кичә башкала Кабулда да шундый ук чара узды. Кыргызстанның көньягындагы Алай районында берничә йөз кеше шуннан узучы төп юлны япты һәм анда бер милициянең кыйналуын тикшерү башланды. Протестчылар 3 июньдә алар белән сөйләшергә килгән милиция хезмәткәрен каты яралауда гаепләнә. 300 кеше финанс коррупциясендә гаепләнеп тоткарланган элекке парламент рәисе Актамбек Килдибековны иреккә чыгаруны таләп итә. Таҗикстан башкаласы Дүшәмбедә күренекле галим, мистик, тарихчы, таҗик һәм фарсы шагыйре Нуриддин Абдурахман Җәмил кулъязмалары күргәзмәсе ачылды. Таҗикстан милли китапханәсе башлыгы әйтүенчә, атна буе дәвам итәчәк күргәзмәгә 15нче гасырда яшәгән Җәмилнең фәлсәфә турында китапларының, шигырьләренең 60лап кулъязмасы куелган.